أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Инде шушы Гыйбадәтел Исламиядән дәресләрне дәвам итәбез. Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм турында шушы гакыйда өлешендә, игътикад өлешендә Гыйбадәтел Исламиянең пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм турында аңлата торган сүзләре, ягъни безнең пәйгамбәребез Мухаммад галәйһиссалату вәссәлам. Ягъни пәйгамбәр дигән сүз Аллаһ Тәгалә тарафыннан билгеләнгән кешеләр арасыннан сайланып алып, Кешеләргә, башка кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең үгет-нәсыйхәтен җиткерә торган һәм үзенең тәҗрибәсендә, тормышында күрсәтеп, ияртеп бара торган бер шушындый кешегә әйтелә. Пәйгамбәр диелә, нәби яки Аллаһ Тәгаләнең илчесе диелә, Расулуллаһ диелә. Шулардан безнең пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи Аллаһ Тәгалә ислам диненең хөкемнәрен Җәбраил фәрештә аша аңа иңдерә һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи үз хөкемнәрне үзенең сәхабәләренә, ягъни беренче шәкертләренә өйрәтә һәм инде ислам дине хөкемнәре һич үзгәрмичә безнең заманга килеп ирешә һәм һич үзгәрмичә кыямәт көненә кадәр дәвам итәчәк дип язып куела, язып куелган. Ягъни нәрсә турында әйтә? Аллаһ субхана тәгалә шушы бер пәйгамбәрләрне сайлады да, алар аша шушы өммәтләренә, аларның халыкларына Аллаһының үгет-нәсихәтләрен, әмер боерыкларын җиткерүче кешегә әйтелә. Безнең Мөхәммәд саллаллаһу алейһи 124 мең пәйгамбәрнең соңгысы. Расулләрнең соңгысы. Алардан башка ни пәйгамбәр килмәячәк, ни Расулуллаһ килмәячәк. Чөнки ул кыямәтнең пәйгамбәре дип атала. Ул инде Аллаһ Субхана Тәгалә тарафыннан җибәрелгән әмер-боерык китаплар, бөтен китаплар, бөтенесе Коръәни Кәримгә тупланган. Кайсы гына китапны алсак та, 104 китап шушы Коръән Кәримдә, 104-нчесендә Коръәни Кәримдә калганы 100 сохуф һәм 3 китап бөтенесе шушының эченә кергән. Кайбер хөкемнәре төшеп калган, кайбер хөкемнәре, шәргый хөкемнәре Аллаһ Субхана Тәгалә тарафыннан билгеләнгән, тагын үтәргә дип билгеләнгән. Шуңа күрә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи шушыны безгә җиткерде, ул пәйгамбәребез. Ни өчен аларга галәйһиссалату вассалам дибез, яки саллаллаһу алейһи вассалам дибез, яки Аллаһумма салли аля сәйдина Мухаммад ва аля али сәйдина Мухаммад дибез, төрлечә салаватлар әйтәбез, чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә бер туктаусыз мин үзем һәм Минем фәрештәләрем бер туктаусыз аңа салават әйтеп торалар. Сез, әй иман китергән бәндәләр, я әйюһәлләзина аману, әй иман китергән бәндәләр, саллю алейхи, салават әйтегез, вә сәллиму тәслиман. Һәм сәламнәр җиткерегез. Шуңа күрә Аллаһумма салли вә сәллим аля сәйдина Мухаммад дибез. Вә аля али сәйдина Мухаммад. Ни өчен сәйдина? Сәйд дигән сүз Аллаһ Тәгалә ның олы бер сөеклесе булганга күрә, бөтен халыкларның иң хәерлесе, иң кешеләр арасында иң хәерлесе булганга, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи без безнең хуҗабыз дибез, сәйдебез дибез. Кайбер кешеләр әйтәләр, ни анарга сәйд дип әйтергә? Сәйд дип әйтәбез. Сәйдләрнең сәйде. Чөнки Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм кебек кеше булмады һәм булмаячак. Ул инсаннар арасында, адәм балалары арасында иң югары ноктага ирешкән һәм аның дәрәҗәсендә була ала торган ни пәйгамбәр юк, ни адәм баласы юк. Ләкин ул тышкы кыяфәтендә безнең кебек. Ашаган, эчкән, йоклаган, шулай ук балалары да булган, өйләнгән, балалары булган, гаиләсен тәэмин иткән шундый ук кеше, ләкин Аллаһ Тәгалә каршында сайлануы белән Аның дәрәҗәсендәге кеше юк. Кая туган дигәндә, әнә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи Гарәбстанның ярым утравындагы Мәккә шәһәрендә туа. Бу дөньяга килә. Һәм инде атасының исеме Габдулла, әнисенең исеме Әминә. Әтисе дә, әнисе дә шушы бер бабаларында бер нәселгә тоташалар, Гаднәндә, ягъни бер нәселгә тоташып, шушы икесе дә бер хәерле нәселдән. Пәйгамбәрләр бөтенесе дә алар бер нәселдән, ди Мөхәммәд саллаллаһу алейһи әйтә. Шуңа күрә Муса галәйһиссәлам, Гайса галәйһиссәлам, Муса галәйһиссәлам да без бөтенебез дә Ибраһим галәйһиссәламнән, безнең олы бабабыз Ибраһим галәйһиссәлам ди. Без шул нигә килеп тоташабыз ди. Һәм бер нәселдән ди. Атасының исеме Габдулла, гарәп халкының Курайш кабиләсеннән. Шулай ук бабасы Габделмуталлиб бөтен Мәккәдәге бөтен халыкның өстендә булган бер олы, могтәбәр булган аксакал булып саналган, аның сүзе бөтенесенә үтәрлек, җитәрлек булган. Әнисе, аның атасы Хашим һәм шулай дәвам итә Ибраһим галәйһиссәламгә кадәр санала. Мәсәлән, мәүледләрдә без аны укыйбыз, аның санап барабыз. Нәселен, шәҗәрәсен. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи туганча ук, белүебезчә, аның әтисе вафат булып китә. Ягъни Аллаһ субхана тәгалә тумас борын ятимлеккә кертә. Ятимлеккә кертеп, һәм инде аннан соң 6 яшенә җиткәч, анасы да вафат була. Анасы вафат булгач, теге үксез булып кала, ягъни. Үксез ятим диләр. Ятимлек тә бар, үксезлек тә бар. Ягъни ни әти юк, ни әни юк. Иң авыр, иң авыр шушындый тәрбия бирә Аллаһ Субхана Тәгалә. Шуннан соң бабасында тәрбияләнә. Бабасы да 10 яшь тулуга бу дөньядан китеп бара. Абыйсы Әбу Талибта, әтисенең энесе Әбу Талибта Шушылай тәрбияләнә. Һәм инде әнә бик каты хәерле тәрбия ала, чөнки бик тәртипле кеше була Әбу Талиб. Аллаһ Субхана Тәгаләнең рәхмәте төшсен, иншалла. Аллаһ Субхана Тәгалә үзе белүче нинди рәвештә булуын. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу шушы абыйсы өчен бер туктаусыз дога кыла. Я абыем, ди, мин сине теге ла илаһ иллаллаһ дип әйтмәсәң дә, мин ишетмәдем, ди. Абыйсы Габбас ишетелде, ди. Ләкин Барыбер мин Аллаһ Тәгалә каршында бер туктаусыз синең өчен истигъфар кылырмын, синең өчен дога кылырмын, ди. Шуңа күрә без дә аны бик хөрмәтлибез, чөнки иң олы ярдәмчесе Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә шушы Әбу Талиб була. Шулай ук инде аннан соң Әбу Талиб та тәрбияләнә, тәрбияләнә, 25 яше җиткәч, Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм анабыз Хәдичә белән никахлаша. Анабыз Хәдичә шулкадәр анарга гашыйк була, шулкадәр бик хәерле бер гаилә төзеп, хәтта инде анабыз Хәдичә радиаллаһу тәгалә ганһа бу дөньядан киткәч тә, ул инде үлгәнчә кадәр һаман аны сагына, һаман аның дус, дусларын, аның туганнарын хөрмәтли торган була. Чөнки ни өчен? Чөнки ислам динен иң беренче кабул иткән кеше, иң беренче кабул иткән зат Мөхәммәд саллаллаһу алейһи тарафыннан, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи әйткәннән соң анабыз Хәдичә әл-Кубра, ягъни олы анабыз дибез без аны, Хәдичәтул Кубра. Олы анабыз Хәдичә, Хәдичә радиаллаһу тәгалә ганһа һәм ул иң беренче булып Пәйгамбәребез саллаллаһу авызыннан Аллаһ Тәгалә ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ дип әйтергә кушты дигәч, бернинди карусыз, шиксез ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтеп шулай кабул итә. Һәм инде 40 яшенә тулгач, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи 40 яшь тирәсендә булгач, ул вакытта Әнә пәйгамбәрлек вахи иңә башлый. Вахи димәк, ягъни Аллаһ субхана тәгаләдән шушы килә торган гыйлем, китап. Аңа иңә башлый. Шул вакытта, әлбәттә, әнә Мөхәммәд саллаллаһу бик курку рәвешендә шайтан әйтте микән миңа моны, яки Аллаһ Тәгалә әйтә микән дип бик куркып йөри. Ләкин шушы 40 яше килеп җиткәнчегә кадәр, 40 яшенә Ирешкәнчегә кадәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи нинди була? Кушаматы да хәтта Мөхәммәд Әмин. Ягъни иминлек кенә килә торган кеше бунардан дип. Әмин дигән сүз нинди генә тарафтан булмаса булсын, ягъни һәр тарафта, кайсы гына тарафтан алсак та, бөтен яктан да иминлек. Ягъни иминлек. Теленнән чыккан сүзе иминлек белән, ягъни бер вакытта да ялганламас. Кешегә кул күтәрмәс, кешегә тел тидермәс, кешегә начар караш белән дә карамас, карамас, әманәтне һәрвакытта да саклар, һәрвакытта да биргән сүзендә торыр. Шуңа күрә Мөхәммәд Әмин бөтенесе хөрмәт итә, бөтенесе шулкадәр хөрмәткә лаеклы бер адәм була. Һәм инде әнә эшләгән эшләрендә дә шушы сату алуда да, сәүдәсендә дә шулкадәр гадел, шулкадәр тугрылыклы сиддиклардан була. Шуңа күрә әнә аннан соң Мөхәммәд саллаллаһу 40 яшендә шулай килә башлагач, вахи килә башлагач, инде аны төрлечә мыскыл итә башлыйлар. Бик аз кеше генә иман китерә. Иң беренчеләрдән булып анабыз Хәдичә, аннан соң иң якын дусты Әбу Бакр Сиддик, олылардан, теге олы ирләрдән, яшь малайлардан Хәзрәти Гали, Һәм инде кол дип әйтик инде, коллардан булган Зәйд ибн Харис. Бин Харис, ягъни шушы үзләрендә хезмәтче булып, кол булып торган, хәтта ул аны коллыктан азат итә. Иткән булса да, кол теге шундыйлардан дип әйтәләр. Дүрт кеше кабул итә. Бик аз кеше кабул итә. Хәтта инде э, Пәйгамбәрбез саллаллаһу килгәч, шушы вахи килә башлагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу бөтен туганнары да баш тарталар. Ялганчы дип игълан итәләр. Җүләр дигән, сихерче дип әйтеп карыйлар. Шагыйрь дип тә әйтеп карыйлар. Монарга җен кагылган, мәҗнүн дип тә әйтеп карыйлар. Ләкин элеккеге 40 яшенә кадәр гел иминлектә булган кеше булгач, аның кадәр кул күтәрергә дә куркалар. Инде Мәккәдә шулай ук э, бик каты 13 ел буенча җәфа чиктерәләр, авырлыклар күрсәтәләр. Аллаһ Тәгаләне ул вакытта гарәпләр Аллаһ Тәгаләне таный. Аллаһ Тәгалә бер икәнлеген дә белә, теге бер икән дип инде иң олы бер Аллаһ Тәгалә, бөтен нәрсәне бар кылучы икәнлеген дә беләләр. Аллаһ Тәгаләдән ризык килә, Аллаһ Тәгалә бар кылган бу дөньяны дип таныйлар, таныйлар. Ләкин Аллаһ Тәгалә янында тагын бер потларын да куялар. Ярдәмчеләре, Яус, Яук, Наср дигән шушының кебек э, потларын да куялар. Ягъни алар да ярдәм итә анарга дип. Һәрберсенең үзенең өендә дә бер пот була. Хәтта инде сәфәргә чыкканда да әнә бер э, теге кызыклы хәлләр була. Э, камырдан ясаган потлары да була. Бара-бара теге ашыйсылар килә башлагач, ашарга беткәч, шул камырдан ясалган потны да сындырып ашый торган булалар. Ну, ансын әлбәттә нишләтәсең? Бу алар Аллаһ Тәгаләгә ярдәм итәләр. Аллаһ Тәгаләгә каршында болар аның ярдәмчеләре, аның иптәшләре дип әйткәнгә күрә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бары тик әйтә, Лә илаһә илляллаһ дип әйтегез. Бернинди ярдәмчесе юк. Ул бары тик ялгыз, бер үзе ул. Дип әйтә. Мине Аллаһ Тәгаләнең илчесе дип таныгыз ди. Шуңа бары тик шуның өчен генә көрәшәләр. Шуның өчен мыскыл итәләр. Шуның өчен хәтта инде 13 ел буенча ул кадәр авырлыклар китерәләр ки, хәтта ачлыкта, хәтта инде аны бер э, камап алып, аның тора торган җирлеген камап алып, шулай э, аларны ни чыгармыйлар, ни кертмиләр. Ачлыкка дучар итәләр, җәфа чиктерәләр. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу аннан соң әнә 13 елдан соң авырлыклар кичергәч, ул Мәдинәдән килгән халыклар исламны яратып шулай мәхәббәт, исламга карата мәхәббәтләре булганга күрә, алар әкрен-әкрен ислам дине Мәдинәдә җәелгәнгә күрә, таралганга күрә, анда әкрен-әкрен үзенең сәхабәләрен, үзенең шәкертләрен анда җибәреп, ахыр соңында үзе дә иң соңгысы булып Әбу Бәкр Сиддик белән бергә хиҗрәт кылалар Мәдинәгә һәм Мәдинәдә шулай ук инде анда Мәдинәгә күчкәннән соң ислам дине тагын да куәтләнә, көчәя, көч ала. Ничек куәтләнә, ничек көч ала дигәндә, халыклар киләләр. Кешеләр күпләп ышана башлар. Аллаһ Субхана Тәгалә тагын да ача. Мәдинә халкы шул кадәр теге йомшаклыгы белән кабул итә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу шушы дин динне, ислам динен җиткерүе тагын да җайлана. Ләкин Мәккә кяферлары дошманлык белән һаман-һаман анарга сугышлар оештырырга телиләр, аны ничек тә булса юкка чыгарырга телиләр. Ләкин инде аннан соң Мәдинә шәһәренә күчкәннән соң 8 елда Пәйгамбәребез саллаллаһу Мәккәгә таба китә. Әгәр дә үземнең туган шәһәремдәге халкым да исламны кабул итсә, бик хәерле булыр иде дип, Мәккә халкы моны күргәннән соң яки 12 меңлек гаскәр белән килә торган була ул. Ул вакытта инде әнә Фәтхул Мәккә дип әйтәбез. Мәккә бернинди сугышсыз, ихластан бөтенесе дә исламны кабул итеп, шул вакыттан бирле Мәккәдә бернинди мөшрик, бернинди мәҗүсилекләр күренми. Һәм инде шуннан соң бу Рамазан аеның 20 нче көнендә Фәтхул Мәккә дип аталган мөселманнарның Мәккәгә кереп, Мәккә, Мәккә шәһәре мөселман шәһәре булып киткәнен дә беләбез. Шуннан бирле Мәккә Мөхәррәмә шәһәре мөселманнар кул астында һәм хаҗ, хаҗ гамәлләре кыла торган изге бер урын да булып тора. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу хиҗрәтнең 10 елында Мәккәгә барып 90 меңлек сәхабәләр белән 90 мең сәхабәләре белән соңгы хаҗын кыла һәм шуннан соң Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи Мәккәне күрү насыйп булмый, башка башка бармый инде ул. 63 яшендә бу дөньядан китеп бара, вафат була. Кабере Мәдинәи Мөнәвәрәдә, Раузаи Мутаххарада. Ягъни Раузаи Мутаххара дигән сүз, ягъни пакь булган бер рауза, бакча дип атала рауза. Шушы Раузаи Мутаххарада Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең кабере шунда һәм инде ул нидә мәчет эчендә шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең Сөекле анабыз Гайшәнең торган җирендә шунда ук күмелгән һәм шунда аның булган бүлмәсе урынында инде. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу бик камил, олуг кеше була. Ул туган кичтә дә дөньяда берничә төрле могҗизалар күзәтелә һәм аның бала чагында да төрле гаҗәеп хәлләр күрсәтелә. Инде пәйгамбәрлек иңгәннән соң да, пәйгамбәрлек иңгәч, Аллаһ Тәгалә аның аша могҗизаларны, гадәти булмаган хәлләрне, гаҗәеп хәлләрне бик күп күрсәтә. Шул сәбәпле аның хак пәйгамбәр булуына һичкем дә шик-шөбһә тота алмый, бернинди шик-шөбһә юк. Тарихел-әнбия, пәйгамбәрләр тарихы китапларында аның шушы күп төрле могҗизаларын күрәбез, күп төрле могҗизаларын да без инде, әлбәттә, Укыйбыз, беләбез һәм Мөхәммәд салләһу хакыйкый Аллаһ Тәгаләнең илчесе, хакыйкый аның пәйгамбәре, ул Расулуллаһ, ул Нәбиуллаһ, ул пәйгамбәр, анардан башка бүтән инде кыямәткәчә кадәр расул да юк, пәйгамбәр дә юк, нәби дә юк, кем нәрсә сөйләсә сөйләсен, сөйләүчеләр шайтан вәсвәсәсенә ияреп китеп адашкан кешеләр һәм инде без бөтен җаныбыз, тәнебез белән Мөхәммәд салләһу Анарга охшарга тырышабыз, аның сөннәтен үтәргә тырышабыз, аның әдәбен үзебездә булдырырга тырышабыз һәм аның аша, аның әдәбен үтәсәк, аның тормышы белән яшәсәк, аның сөннәте белән яшәсәк, Аллаһ Тәгаләнең сөекле булган гөнаһларыбыз гафу ителгән, Аллаһ Тәгаләнең мәгъфирәтенә һәм мәгърифәтенә һәм рәхмәтенә ирешкән коллар булырбыз, иншаллаһ Тәгалә. Аллаһумма Раббана атина фид дөнья хәсәнәтәү ва фил ахирәти хәсәнәтәү ва кина азабаннар. Аллаһу әкбәр.